Гүлназ Муртазинаның эш баласы быел төпчеге дә 1нче сыйныфка барачак. Күп балалы әни кибеткә мәктәп кирәк яраклары алырга кергән. Үч баланы мәктәпкә җыендыру хәзерге заманда кыйммәт инде. Сүздә юк, кыйбатка төшә. Барсына да бит яңа баштан кирәк. 1нче класска кергәндә дә зурсы 8гә бара, икенчесе 4гә бара. Һәрберсенә яңа баштан бөтенләй берне җыярга. Кыйбатка төшә инде. Минем уйламча 20 меңнәрдән дә артадыр дип уйлыйм әле. Бу көннәрдә канцтовары кибетендә аеруча җанлылык сизелә. Карандаш, каләм, альбом җанның ни тели. Төсе һәм сыйфатына карап бәяләр дә төрлечә. Хәер, бәя дигәндә бу шәһәрдә иң арзан мәктәп кирәк яраклары кибетләренең берсе. Өстәвенә кибеттә акция. 1000 сумлык товар алсаң, дәфтәрләрне нибары 1 сум 50 тиенгә генә алып була. Безнең кибеттә 1нче классларга өчен набор бар, ультра 1417 сум. Бу наборда бөтен нәрсә бар, эзләп иргә кирәк, миялар уже җыелып куйганнар. Безнең розовый төс кызлар өчен, зәңгәр төс малайлар өчен. Үзәк базарда да тормыш кайный. Сәүдә рәтләрендә төп товар, мәктәп формалары һәм күлмәкләр. Әле олышы бик булмаса да, сатучылар бу елларда сәүдә җанланыр дигән өметтә. Бездә формалар башлангыч классларга 2000, зур классларга 2500. Бәяләрне төшеп тә бирәбез. Портфельләр 1100, 900. Спортивный костюмнар. Зур классларга өчен 1700, егетләргә, кызларга. Башлангыч классларга 1300. Милана да быел 1нче сыйныфка укырга бара. Бүген ул әнисе белән базарга килгән. Сәүдә рәтләрендә итәк сарафаннарның нинди генә төре юк. Блузкалар 400 сумнан башлана, итәкләр 700дән. Жилетын да аласың килсә, тагын 600 сум белән хушлашырга туры киләчәк. Мы купили школьную форму. Мәктәп формасы алдык, итәк, пиджак һәм блузка 3600 сумга төште. Әле спорт киеме, кроссовки алырга кирәк. Минем санавым буенча якынча 20 мең сумнар кирәк булыр. Костюм спортивный, кроссовки. Мәктәп формасы, спорт костюмы, аяк киеме, букча, мәктәп кирәк яраклары. Әгәр әллә ни кыйммәт булмаган, уртача сыйфатлы товар алсаң, бер баланы мәктәпкә озатырга якынча 9000 сум акча кирәк булачак. Сүздә юк, һәр ата-ана баласына матурдан матурлыгына кидерәсе килә. Ләкин кем әйтмешли, юрганыңа карап аягыңны сузасың шул инде.